Инжи Садыйкова. Салмак әкият. Бик эссе һавалы тропик урманнарның берсендә әнисе белән Салмак исемле иренчәк малае яшәгән. Иренчәкләр бар эшне дә бик әкрен итеп эшлиләр. Әкрен ашыйлар, әкрен сөйләшәләр, әкрен селкенәләр ди. Көннәрдән бер көнне Салмак бу ялкау тормыштан тәмам туйган. «Әни!» дип эндәшкән нәни иренчәк сузып кына. «Ник без шул кадәр күп йоклыйбыз, озак ашыйбыз, һәм башка берни дә эшләмибез?» Йоклау һәм ашау бик зур эш ул, дип башлавы булган әни иренчәкнең ул капкан яфрагын чәйнәп тә бетермичә йоклап киткән. Салмакның бүген бер дә йоклыйсы килмәгән. Аның күзенә йөгерешеп йөргән тычканнар, сикерешкән тиеннәр, тырышып-тырмашып каядыр чабышкан керпеләр чалынган. Иренчәк аларга бик тә кызыккан. Салмак әкрен генә агачтан төшкән һәм ике тычкан малайын күреп алган. Алар көлешә-көлешә уйныйлар, чабышалар икән. «Сез нишлисез?» дип сораган алардан иренчәк гаҗәпләнеп. «Без куышлы уйныйбыз. Башта ул мине куа, аннары мин аны», дигән зәңгәр кепка кигән зуррак тычкан малае. «Ничек сез шулай тиз чабаласыз? Арымыйсыз да?» «Без бит көн сайын иртән аякларга, кулларга, аркага күнегүләр ясыйбыз. Ясаган сайын көчебез арта, тәнебез ныгый, кәефебез күтәрелә», дигән яшел кепка кигән кечерәк тычкан малае. Салмак нидер әйтеп өлгергәнче, тычкан малайлары берсен-берсе куыша-куыша күздән дә югалганнар. Менә иренчәк әкрен генә башын икенче якка борган. Шул вакыт ул ялтыравык йонлы, ботактан ботакка сикерүче 7 тиенне күреп алган. Салмак авызын ачып, аңа бик озак сокланып торган. «Ник мин синең кебек матур түгел икән?» дип сузган иренчәк моңсу гына. «Синең кебек көне-төне эвкалипт кына ашап ятсам, мин әллә кайчан яшелләм белән капланган булыр идем», дип көлеп җибәргән тиенкәй. «Матур, көчле, 7 булыр өчен төрле ризыклар ашарга кирәк. Мин менә яфрагында, чикләвегендә, җимешендә, гөмбәсендә ашыйм», дигән ул һәм йомшак койрыгын селкеп китеп тә барган. Салмак хәл алырга дип эвкалипт яфрагына үрелгән. Шул вакыт яфраклар селкенеп куйган. Әллә кайдан кайтып килүче керпе күренгән. «Керпе абый, менә син бит бик җитез түгел, тәпиләрең дә кып-кечкенә. Үзең барына да өлгерәсең. Әйтче, синең серең нәрсәдә?» дип сораган иренчәк. «Мин җитез түгел», дигән керпе. «Беләсең килсә, мин 1 секунд эчендә 3 метр ара уза алам. Ләкин серем башкада, көндәлек эш тәртибендә. Мин бар нәрсәне дә бер үк вакытта эшлим. Тәнем шуңа җайланган. Бер үк вакытта торам, бер үк вакытта ашыйм, бер үк вакытта йоклыйм. Шуңа да торганда тиз уянам, ашаганда ашыйсым килеп ашыйм, йоклаганда тәмләп йокыга талам», дигән дә керпе дускай нәни тәпиләре белән тиз-тиз атлап юлын дәвам иткән. «Мин бер нәрсәне дә дөрес эшләмим икән», дип елап җибәргән Салмак. «Ни булды, улым?» дигән йокысыннан уянып киткән әнисе.
Мин бер кайчанда тиен кебек ботактан ботакка сикерә алмаячакмын. Тышкан малайлары да мине куышлы уйнарга чакырмаячак. Кирпе кебек өлгер дә була алмаячакмын, дигән салмак төшенкелеккә бирелеп. Теләгең булса, барысына да ирешеп була, дигән әни иренчәк. Иң мөһиме, әзәзләп үзгәрә башла. Шул көннән салмак әкренләп үзгәрергә керешкән. Йокысы килсә дә, иртән гел бер вакытта торган. Теләге бик булмаса да, зарядка ясаган. Эвкалипт чәйнәргә күнегүенә карамастан, башка ризыкларны да ашарга ияләшкән. Ярты ел вакыт эчендә иренчәк танып булмаслык үзгәргән. Аның хәзер дуслары да күп, тормышы да күпкә кызыклырак икән.